мы как одна большая семья. Я рада, что сегодня собрались самые активные, которые донесут это тоже до своих ребят, которые работают с вами. Волонтерлар біздің үйде тұрмышымызда шулай һәр дәүләтебездә, үзебезнең республикабызда, районыбызда бүген инде зур эшләр алып барыла, әлбәттә. Алар инде иң беренче чиратта общественный человек, бу чын йөрәктән, чын күңелдән эшләнелә торган эш. Барыгызга да хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Изге зур эшләр эшлисез әлбәттә. Махсус хәрби операцияләр шулай бит анда күп волонтерларыбыз безнең катнаша. Бик зур рәхмәт. Менә шушы эшләрдә катнашканыгыз өчен. Мы начинали год назад, например, 7-10 человек, где-то вот тогда, а сейчас уже 35-40, я смотрю. Шушы авылда, шушы волонтерга таянабыз. Бу авылда, бу волонтерга таянабыз дип, барып бер организацияларны бәлки билгеләргә. Шат менә. Һәр вакытта да тоже җиткеми, әле теге баласы ни булса да, ниме, аны да карарга кирәк, аңа да барып вакыт табарга кирәк, моны да эшләргә вакыт табарга кирәк. Менә хәзерсен әйтеп чыксаң да, ниме, менә анда кызлар хәзер уңгашты. Идея, что можно организовать объезд по школам и выступать с разными лекциями, либо же, например, я не знаю, мастер-классы показывать, квесты разные.